Ә сез Муса Жәлил исемле каһарман булганын беләсезме? Ул бала чактан ук үз илен бик ярата һәм аны якларга, сакларга тели. Ул бу хакта бик күп шигырьләр язган, ләкин мин Мамай дип аталганын яратам. Минем бар бер Мамаем, кара борын ак байым. Күп йөгерә, күп өрә, күп ишетә, күп күрә. Хәзер мин аңа сугыш һөнәрләрен өйрәтәм. Чаптырам да сикертәм, көн дә шулай йөдәтәм. Муса Жәлил батыр шагыйрь һәм чын каһарман. Зур сугыш башлангач, ул ватанны сакларга китә. Бер вакыт аны яралыйлар һәм Муса әсирлеккә эләгә, иптәшләренә булышуын дәвам итә һәм фашистларга каршы көрәшә. Ул Советлар Союзы герое исеменә лаек була. Муса Жәлил бик күп шигырьләр язган. Алар ватанга тугры булу һәм кыюлыкның мөһимлеген исебезгә төшереп тора.